Самара шәһәре 7-нче мәктәп. Әни беренче сүзем. Люция Аблеева. Күзләрем күреп куана әнинең нурлы йөзен. Әнием куллары тигән ашны аша күңелле. Әни кебек аңламыйдыр бөтен кеше күңелне. Бәхетле булсын балам дип, әни бик нык тырыша. Үпкәләрен кой чагында, әз-мәз генә арышса. Әнием, тик син булганда бәхетле көннәрем. Кояшлы якты дөньяда очынып йөрүләрем. Гади дә син һәм гадел, син тормыш гүзәллеге. Йомшак булсаң да, үзең дә әтиләр түзәмлеге. Иртән уянгач йокымнан, әни беренче сүзем. Күзләрем күреп куана